Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда манзара тапшыруның 17-нче гыйнвар җомга чыгарылышы. Ислам балаларны яхшыга өйрәтү дине, динсезлек кешелек өчен һәлакәт ул дип язып калдырган күренекле мәгърифәтчебез Риза Казый Фәхретдин. Бүгенге көн имин тыныч булсын, аны яхшы кайф белән эштән тәм, тормыштан ям табып үткәрик. Шушы теләкләрдә тапшыруыбызны башлыйбыз. Студиябызга киләсе мөхтәрәм кунаклар турында. Татарстан Республикасының Диния нәзарәте Аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Әюповны көтәбез. Татарстан Фәннәр академиясының Гамәли семиотика институтыннан директор урынбасары Ринат Гыйлмуллин һәм әйдәп баручы фәнни хезмәткәр Айдар Хөсәенов киләчәк. Алар үзләре төзегән татарча-русча онлайн тәрҗемә программасы белән таныштырырлар. Шулай ук Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляховны көтәбез. Татар моңы телевизион җыр бәйгесендәге яңалыклар хакында сөйләшәбез. Шаян ТВ каналына да кунаклар киләчәк. Руслан Хафизов белән Камилә Исхакованы көтәбез. Алдагы минутларда ниләр карарга мөмкин? Җомга вәгазендә Әгерҗи районының Төрдәле мәчете имам-хатибы Зифир хәзрәт Зарипов гыйлемнең фарызлыгы, белем алу кирәклеге турында сөйләр. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә күренекле галимебез Фуат ага Галимуллин хәдисләрнең шигъри бирелеше турында сөйләр. Быелгы ел хәтер һәм тарихи дан елы дип игълан ителде. Сталинград бәрелеше Бөек Ватан сугышының аеруча кан куйгыч бер сәхифәсе һәм яшь буын ул хакта да онытмаска тиеш. Милли стиль сәхифәсендә модельер Ләйсән Хаҗиева белән муенса ясарга өйрәнербез. Тапшыруны Казандагы иман йортларының берсе турында видеоязма белән башларбыз. Ул 1798-1801 елларда сәүдәгәр Муса Бибишев акчасына төзелгән 5-нче җәмигъ мәчете. Соңрак аны Галиев мәчете дип атап йөртәләр. Узган гасырның 30-нчы елларында әлеге дин йорты манарасыз калып, кунакханә буларак куллануга дучар ителә. Аның тарихына килсәк, Мәрҗани мәчетенә йөрүче мөселманнар үзләренең мәхәлләсенә аерылып чыгарга телиләр һәм шул уңайдан әлеге мәчеткә нигез салына. Аның беренче имамы Сәгыйд бине Әхмәт, хәзерге Яшел Үзән районының Шырдан авылы кешесе. Аның улы да Габдусаттар Сәгыйтов шулай ук күренекле шәркыят белгече, Бухара әмире Мир Хәйдәрнең якын киңәшчесе булып торган имам. Менә тарихны актарсак, никадәр шәхесләребезне табабыз. Иске Казанның 5-нче җәмигъ мәчете, без аны Галиев мәчете дип беләбез, яңарышын озак көтте. Бүген ул шәһәр манзарасының күрке булып, манарасын горур шиеп тора. Тарихы аның ерак 18-нче гасырда башлана. Каюм Насыйри хезмәтләренә караганда, бу урында башта агач мәчет булган. 1798 елда Пшән базары почмагында сәүдәгәр Муса Мамышев тарафыннан 2 катлы таш мәчеткә нигез салына. Аны Муса бай мәчете яки 5-нче җәмигъ мәчете дип йөртә башлыйлар. Әһәмияте буенча ул Мәрҗани мәчетеннән соң 2нче урында була һәм Пешән базары мәхәлләсенең иҗтимагый үзәгенә үрелә. Мәчеттә 2 нәсел дин әһелләре имамлык итә. Беренче имам Сәгыйд бин Әхмәт була. Сәгыйтовлар нәселеннән соң имам ярдәмчесе булып мәчеткә сәүдәгәр Мөхәммәдҗан Галиев улы Алимҗан Баруди килә. Зур тырышлык белән ул мәчет янәшәсендә җәдиди белем бирә торган Мөхәммәдия мәдрәсәсен оештыруга ирешә. Шул чордан мәчет Галиев исеме белән атала. 2014 елдан мәчеттә төзекләндерү эшләре башлана. 2015 елның 22 декабрендә биредә беренче намаз укыла. Мәчет дини мәгърифәти һәм иҗтимагый эшен башлый. Галиев мәчетенең элеккеге күренешен без Василий Туринның 1836 елгы рәсеме аша беләбез. Барокко һәм классицизм традицияләрендә төзелгән бу бинаның архитекторы билгесез. Ул заманнан мәчет зур үзгәрешләр кичерә. Шулай да төзекләндерү барышында аның беренче кыяфәтен кайтарырга тырышканнар. 8 кырлы калын манара яңадан салынган. Шунысы кызыклы, 18-нче гасыр ахырында төзелгән Казан мәчетләренең манаралары барысы да бер биеклектә. Беренче таш мәчет Әл-Мәрҗани салынганда, хакимият тарафыннан аның манара биеклеге мөмкин кадәр югары итеп расланган. Бу башка мәчетләрнең дә биеклеген билгеләгән. Әнә шундый кызыклы тарихы белән горурлана ала Казанның иман йортлары.
Qur'an Karimning Peygamberimizge Cebrail aleyhisselam arkalı 23 yıl davamında indirilgenin biz indi biliriz. İn birinci әлеге Cebrail ferişte Peygamberimizge İqra degan söz bilen müracaat ite. Bu uqı degan söz. İqra bismi rabbike halaka. Seni yoktan var iken Allah'ın ismi bilen uqı degan söz. Şundan da İslam dünyasında Müslümanlar arasında bilimning, g'ilimning ahamiyati bek zo'r. Шын бәхетне бирә бар тик гыйлем генә. Баш ияләр һәр вакыт белемлегә дип язып калдырган мәгърифәтче шагыйрь Абдрахим Утыс Имәни. Гыйлем ислам dininde zor урын алып тора. Бу турыда Абу Дарда дигән сахаба гыйлем иясе булыгыз диде. Яки гыйлем таратучы булыгыз диде. Hem ansı da buldur almasa g'ilimni tınlauşu bulağız dedi. Amma lakin dörtünçesi bullağa kurmağız dedi. Helak bularsız dedi. Şuna göre şu dünyalıkta yaşayan her bir kişi dünyavi hem dini g'ilimlerini alıp yaşarga tiyir. Şu algan g'ilimlerini taratırga tiyir. Hem de şu g'ilimleri bilen gamel g'ibadet kılıp yaşarga tiyir. Bu Turda Allah Subhanahu Teala özünün Kur'an-ı Kerim'de 1. Galak suresinin 1. ayetinde aytti. İqra bismi rabbikellezi halaq dedi. Yani bütün dünyanı var etken Rabbinin ismi bilen oku dedi. Oku dedi. Yani Allah Subhanahu Teala bizge şu g'ilimni öğrenip Kur'an'ı okurga degan emir etti. Şolay Allah Subhanahu Teala bizge dünyavi g'ilimlerini de okurga emir etti. Kur'an-ı Kerim'de g'ilim turunda faziletleri, onun faydası turunda 70'ten artık yerde kabatlanıp gitti. Zümere suresinin 9. ayetinde Allah Subhanahu Teala etti. Bilişler bilen bilmişler bir tigiz bula almaz dedi. Elbette bir tigiz bula almıyorlar. Bu türde indi akıl üyeleri bile. Şınlıkta ise dünyavi g'ilimni barlık kişi ala. Mekteplerde okular, üniversiteler bitirirler. Ama lakin dini g'ilimlerini öğrenirge bek ımtılmaylar da, aşıkmaylar da. Indi şınlıkta Allah'ı Subhanahu Teala'nın karşısında en hayırlısı g'ilim alu. G'ilim alu, yani Kur'an oku, İslam dininde bulgan g'ilimlerini öğrenu. Mene şu g'ilimler alu neticesinde adam balalarının dünyalıkta bulgan günahlarından saklanırlar dedi. İmanları küterilir dedi. Ahlakları yakşırır dedi. Cemiyetinin yakşıyakka özgerir dedi. Şu g'ilimler alu neticesinde Allah Subhanahu Teala'nın varlığın, birliğin, büyüklüğün tanırlar dedi. Hem de şu g'ilimler neticesinde şu dünyalıkta tırmışının maksatını anlap yaşarlar dedi. Dürüstten de cemaat dini g'ilim bek zor nerse. Allah Teala'nın birgen bir zor baylığı hem nimeti. Bu turda Allah'ın Resulü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem etti. G'ilim ol mengilik diye. Baylık hem maddi nerseler varsa da vakıtlıysa bitetirgan ibirler dedi. Rivayet kile. Peygamberimiz Süleyman aleyhisselam gel şunday soru koydular. Eğer de sana g'ilim alırga mümkünçilik tusa, şulayık baylık alırga, baylık tutlarga mümkünçilik tusa, şulayık yukarı dereceye köterilü mümkünçiligi tusa, sen koysun soylap alır idin dediler. Süleyman aleyhisselam uyattırmasdan aytti, min g'ilim alırım dedi. Min g'ilim alırım dedi. Şol vakitte Allah Subhanahu Teala anına zor g'ilim bire, hem baylığın bire, hem yukarı derece patşalık derecesine de kötere. Dürüstten de cemaat g'ilim alı zor baylık, hem zor derece. Bu turda Peygamberimiz aytti, eğer kişi diye iyinden niyet etip g'ilim alırga şirk bitse dedi, Allah Subhanahu Teala ana diye cennetke baratırgan yolunu jingileytir dedi. Indi ferişteler konatlarını cayıp,
Көктәге, җирдәге җан ияләре шушы кешенең булган гөнаһларын ярлыклавын сорап, Аллаһ Тәгаләгә дуга кылырлар диде. Дуга кылырлар диде, хәтта диңгездәге балыклар да диде. Шулай ук Пәйгамбәребездән хадис килә. Әгәр кеше үлсә ди, аның иш әйбере, иш гамәле кала диде. Беренчесе җариятү садака диде. Ягъни әҗр саваплар килә торган садака. İkincisi гыйлем. Üçüncüsü инде ата-ананың дугачы балаларын калдыруы. Менә шушы иш гамәл, иш әйбер үлгән кешеләргә файда китерәчәк. Шуңа күрә һәр барчаларыбызга да гыйлемнәребезне алып яшәргә тиеш. Инде гыйлемнең күләме аның гамәл белән исәпләнелә. Кеше әгәр дә гамәлне күбрәк кыла икән, аның гыйлеме дә күтәрелә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу Тәгалә барчаларыбызны да иманлы итеп тудырган икән шушы дөньяга. Шушы иманыбызга тугры калып, һәм дә инде Аллаһ Тәгалә риза булырлык гамәл, гыйбадәтләр кылып яшәргә насип әйләсә иде. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Җомга көненең мөхтәрәм кунагы Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең Аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Әюпов. Ассаламу алейкум, Айрат хәзрәт. Ва алейкум салам, Илдар хәзрәт. Айрат абый, менә яңа елга Аксакаллар шурасының ниятләре ниндирәк? Яңа елга аяк бастып, яңа ниятләр курабыз бит инде. Шулай Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлилләh, менә 2020 елның январ аена да аяк бастык. Бу ел инде безнең Татарстан Җумһуриятендә бик зур вакыйгалар җылы дип әйтәсе килә. Инде бу иң беренчедән әлбәттә менә шушы ватан сугышы беткәнгә 75 ел. Һәм дә шулай ук Татарстаныбызга 100 ел. Шулай ук бу ел инде халык саны алу буенча да зур гына эшләр башкарга туры килә. Һәм дә шулай ук президентыбызны сайлау җылы да дип әйтәсем килә. Менә шушы иң зур 4 вакыйганы без инде Аксакаллар шурасы алып барырга тиеш. Инде шуны әйтәсем килә, иң беренче менә бу 75 еллык сугыш бетүгә инде безнең хәтерлек бик зур, инде без аны алып барабыз хәтерлек. Чөнки мин сезгә шуны әйтәсем килә, 12 елдан бирле без аны шушы сугыш ветераннарын хезмәт итеп, Казанга чакырып, бүләкләрен биреп, матур итеп, аларны силәттереп, аларны җырлаттырып та, алардан дугалар да укып, һәм дә теләкләр дә теләп үткәрәбез без 9 май алдыннан. Менә 12 елда хәтеремдә 130 кеше иде. Ветераннар, сугыш ветераннары. Бөтен республика буенча. Бөтен республика буенча 130 кеше. Инде менә үткән ел, 19 елда ышансаң ышан, ышанмасаң юк, без җыялдык барлыгы 40 кеше. 40-44 кеше. Ну, бер унысы килә алмады уже, урынсындагы халык. Шуңа күрә әйтәсем килә нәрсәне. Бу зур бәйрәм бу, олы бәйрәм бу. Кем өчендер бәлки соңгы бәйрәмдер. Бәйрәм булырга да мөмкин. Шуңа күрә инде безнең хәзер менә бөтен районнарга, мөхтәсибләргә, аксакалларга бурыч куйдык. Барсында барларга, бөтенесен барларга. Ләкин инде шу ветераннар үзләре шулай кимегәнгә күрә дип әйтәсем килә инде, һәм дә кешелеклек ягыннан да без тылдагы ветераннарын да бу ел Алла бирсә чакырачакбыз, аларны да барлап чыгачакбыз. Чөнки тылдагы ветераннар, алар сугыш ветераннары белән мин әйтәсем килә бер рәттән барырга тиешләр дип әйтәсем килә. Чөнки безнең аналарыбыз, әбиләребез, апаларыбыз, ягъни шушы сугыш вакытында шушы 12-13 яшьлек, 15 яшьлек безнең элеккеге абыйларыбыз тылда эшләүчеләр бит алар. Алар бит
14-16 saat işlegenler, әлі әти-әнелерге, әбилерге, әнелерімізге, апаларымызға, ғаиледегі 6 баланы да үстірек керек болған бит. 6 баланы да ошатырак керек болған бит. Әбит менә әлі шуны вакытта ирен көтү, ирен алган мәхәббәт, аларга дуа кылу, 5 вакыт намазны уку, әлі шул вакытта июнь айларында, июль айларында ураза тоту, алар барсы да бергә бит аларга килә. Шуңа күрә тыл ветераннарын быел Алла теләсә исән булсак, хөрмәт итеп аларны да бергә чакырырга исәбебез бар. Ләкин шунысын әйтәсем килә, менә бу бәйрәм, менә бу 75 еллык бәйрәм, ул бер генә көндә булмасын, ул жыл буе булсын иде. Һәм дә ел буе без аларның хөрмәтләп, аларга игътибар итеп яшәргә насыйп әйләсен иде. Амин. Менә Татарстанның 100 еллыгында каршылашакбыз Алла бирсә, һәм минем уйлавымча, шул 100 елның 50-се, ярты гасыры, ул менә сезнең үзегезнең күз алдында узган, сездә үзегезнең хезмәтегезне шушы республиканы тулыландыру, үстерү өчен багышлағансыздыр дип уйлыйм. Әлбәттә, Аллага шөкер, без инде Совет вакытында тудык, без инде Октябрьдә булдык, Пионерда булдык, Комсомолда булдык, партияда да булдык. Мин буларның берсендә кире кокмыйм, ул кирәгә әйберләр иде, балаларны тәрбияләү, балаларның әти-әнигә, бигрәк тә ватанга, патриотизмга тәрбияләү иде ул. Шуңа күрә химик-технологик институтны бетергәч, мин инде Тольяттига кайттым, Тольяттида азотный токовый заводта эшләдем баштан 1 ел, 1-2 ел, аннан соң инде яңа төзәчәк Тольятти азот заводына мине күчерделәр. Беренче цехның берничә начальнигы итеп, миңа ул вакытларда 27 яшьләр тирәсе иде. Иң беренче заводның, төзәчәк заводның иң беренче цехында мин әйтәсем килә, Аллага шөкер, минем кул астында үземнең коллективтан башка 1000 монтажчылар бар иде. Аларның эшләгән эшләрен карап торып, аларның эшләренә бәя биреп, аларның эшләгән эшләренә күрәтә акчасында бирә торган иде инде. Казанга кайткач, әлбәттә, транспортта эшләдем, баштан Капагат-1-да эшләдек. Капагат-1-дан директор булып эшләдем, Аллага шөкер. Ул вакытларда әлбәттә инде Совет властының иң көчле вакытлары иде. Менә безнең кул астында 1000 машина иде инде. Шушы машиналарның 750-се әлбәттә Казанда иде. Инде менә ул вакытларда шусы әйтәсем килә, урамнарда кыш көне карны юк дип әйтергә буладыр. Чөнки сәгать 12-дә без инде bütün transport предприятиеләренең җитәкчеләре 250-шәр, кемдә күп машина, без аны стадионга янына килеп, без дават итеп, иртәнгә кадәр карларны 500 тартып бетерәләр. Инде әлбәттә авыл хуҗалыгына инде бик күп булыштык без, юлларны салдык. Без Татарстанның ул вакытта Татарстанда шушындый хөкүмәте чыгарды, барлык район үзәкләрен Казан белән тоташтыру, ул бик көчле барды инде. Татарстан белән бергә бардылар инде. Ул вакытта авыр ничек туфраклар җиңгә булсам, Татарстанда Ярсов иде, безнең инде Татарстан белән Абдионов Александр Павлович җитәкчелек итәләр. Biz менә шушы эшләрне эшләп, район юлларын, район үзәкләрен Казан белән тоташтырып, һәм дә күп кенә юллар салган вакытлар истә калды инде. Аннан соң Татсельхозтехникага чакырдылар мине. 70 предприятие бар иде. Шушы 70 предприятие Татарстандагы азык әзерләүне 100% без әзерләдек. Азыкны безнең иләр. Һәм дә сөрүне 75% инде урып җыюны 35-40%-ка кадәр без эшләдек. Менә шулай истә калган. Айрата бик зур рәхмәт. Менә эшләгән эшләр байтак. Аксакаллар шурасы белән дә шулай күркәм рәвештә Ходай Тәгалә һиммәт биреп, ниятләгән уйларын башкарырга насыйп булсын. Насыйп булсын, рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан Республикасы Дини нәзарәтенең Аксакаллар шурасы рәисе Айрат хәзрәт Әюпов булды. Сугыш чоры балалары. Мылтык тотып дошманга каршы бармасалар да, сугыш дигән афәтнең ачы хәсрәтен тулысынча татыган алар. Үсмер килеш авыр хезмәттә изелеп, ятимлек газапларын күреп, ачлыктан интегеп үскән буын. Алдагы видеоязманың герое Биби Әсма Панизамова әнә шул еллар хатирәләрен бүген дә күңелендә саклый.
Инде шақты ел яшьтә булса да, Биби Әсма апа балаларында тормый, үз өйемдә үз кием дип, югары Тегермәнлек авылында, Балык Бистәсе районында яши бирә. Олы яшьтә булса да, һәрбер замана яңалыгына ачык, хәтта кесә телефонында гөрләтеп, шартлатып, кулланып тора әле ул. Шушы уч төбенә сыйган кесә телефоны Биби Әсма әбине бүген олы дөнья белән бәйләп торган төп чара. Мобиль элемтә барлыкка килүгә үк үзләштерә ул аны. Менә хәбәр иткәч, алам инде шуларны. Үзем бассам контрактта, мен бу урыс нишләп торамын ла дим. Мин буларның кайсын берсен җыйган булам да, бер урыс аланы. Бу урыс нишләп тора икән монда мен әйтәм. Шул белмәгәнгә шулай инде улыйм. Хәер, балалары телефоннан гына шалтыратып ятмый, еш кайталар, туган йортларына кайтыр юлга тузан төшермиләр. Тик Биби Әсма апа гына үз өемдә үз кием дип башлыча ялгызы юана. 90 яшьлек агаби әле күпләрне көнләштерерлек итеп яши. Хәрәкәттә бәрәкәт дигәндәй озын гомерле булуның сирен дә шуннан күрә. Ул тик тора белмәй. Шуннан дип беләм мин аны. Бер тик тормый ул. Хәзер бүген мин кайткач әле Муншаға су күтәреп, силәк белән су күтәреп кирип килә, нәрсәгә әйтте ул. Бер тик тора белмәй, бөтен теге әти иртә үлгәч, мужиклар эшендә, ирләр эшен үзе башкарды инде, без кайтып җитмәсәк, яшь чакта да әни белән арба тартып урманга утын әзерләргә, утын түгел инде ул вакыт-төяк шунда ботаклар, ниләр арба белән алып кайталар. И кукуруз арасыннан үләннәр җыеп, арба белән ташый торган инде. Әни мине алып китәдер, мин кичкенә чактан ук шулай итеп үстек. Тормышның ачысын төшесен яшьлек күп татырга туры килә Биби Әсмага. Тумышы белән югары Тегермәнлек авылыннан ул 5 балалы гаиләдә иң өлкәне булып дөньяга килә. Әтисе Нурмөхәммәт агай бер дигән балта остасы, мишкә ясаучы була. Шушы һөнәр белән көн итә ул. Кыстауларга карамастан күмәк хуҗалыкка керми. Шунлыктан зур авырлыкларга дучар була. Тапкан бер акчасын дәүләткә тапшырып бара. Бер әтин ашуын килән белем. Туйдым бу борчак умашыннан, борчак күмәшеннән дип әйткән. Мен шулай эшләп, аңа борчак умашы, борчак күмәше әтиге. Аны ашарга итие юк. Шуннан бик ошо килгән нигә Эшәрханга язылырга. Әти менгәндә мин ди йорт белән алып китәләр инде синем. 41-нче кеше булып язылып төштем дип әйткән хәтердә әтин. Эшәрханга китәбез без. Biz kitkende 4 bala Sokur evi etin enkesi Sokur evi. Şo aytıp gittik biz. Күченеп. Танылган балта остасы бар эш коралларын җыеп, гаиләсе белән ерак сәфәргә кузгала. Аларны Арча станциясеннән 7 ат улавы белән озаталар. Барып җитсәләр, Әстерханда агач та юк, мишкә ясаучылар да кирәкми икән. Гаилә башлыгы Нурмөхәммәт агай 5 елсыз кайтып булмас дисә дә, 7 ай туруга сугыш башлана. Әтине озатып кайтты әни. Әнинең баладан котылганына 5 генә, бер генә атна булган, 5-нчегә. Әти уйлаганда ниләреннән сорап, анда дия җигәләр, дия җарлап кайткан бу. Сез монда үлсәгез сезне күмәр кеше дә юк. Мин сезне озатам. Безне пристаньга төшерде, ул урынына китте инде. 5 бала Сукырәбе кайттык без. Парохтан 10 көн кайтабыз. Безне әни нәрсә ашаткандыр белгән юк, менә. Шулай дип, әни җылап кайта инде, ипшмаклар кимергә кайтабызмы дип. Бәрәңгә алып бетергәннәр ебез кайтканда. Нинди авыр еллар кичерүгә карамастан, әниләре балаларын ач яланга шитми, хәер сорашырга чыгармый. Хезмәт белән чыныгып, булганына шөкер итеп яшәргә дигән тәрбияне сеңдереп үсә Биби Әсма Нурмөхәммәт кызы. Сугыштан соңгы авыр елларда ул Киров, Горький өлкәләрендә торф чыгаруда эшли. Шул вакытта кулдан тегәргә өйрәнә. Торфтан кайткач, кул белән тигәс килми бит. Сарыгыбыз бар иде. Әни бер саркын сатты да Казанга китеп шушы машина алып кайтты. Алып кайтып әле, көскене ул. Бәрәңгә алган вакыт. Репине калдырып кайтты. Аны ничек күтәреп кайтсын димме? Ул чакта тәпи машина юк. Калдырып кайтты да сеңнем белә барабыз. Кичке курны инде шабабыз репни якын гына еме? 20 километр гына бит ул. Икебез шабабыз. Шуны күтәреп кайтырга барабыз.
Zamanında bu tügü maşinası bilen bütün avulni kiyindirgen şaklarda бар иде дип искә ала Биби Әсма әби. Гүзер белән килүчеләрнең һичберен кире бормый идем ди. Бәхетле заманнарга җиттек. Тик Аллаһы Тәгалә тигезлек кенә насыйп итмәгән шул дип кайчак уфтанып куйгалый. Ире Зияддинне җиргә иңдергәнгә дә 40 елдан артык вакыт үткән икән шул. Ләкин күңеле көр, зиһене ачык әле Биби Әсма әбинең. Һәр туган таңга шөкер итеп, оныкларына, балаларына исәнлек, саулык теләп, дуга белән яши ул бүген һәм язны көтә. 75-нче җиңү язын. Хәбәрсез югалган салкын хәбәр килде сулар ташып акканда. Кайгыларны сулар юалмады. Җиңү таңы аткан чакта да дип яза Нурулла үч почмаклы 3 хат дигән шигырендә. Тагын 2 атнадан 2 февральдә Россиядә хәрби дан көннәренең берсе Сталинград бәрелешендә совет гаскәрләренең фашистларны тармар иткән көне билгеләп үтеләчәк. 200 көн дәвам иткән Сталинград оборонасы Бөек Ватан сугышының хәлиткеч бәрелеше була. Мамай курганындагы Ватан ана һәйкәле Сталинградны яклаганда яраланган, һәлак булган 700 мең солдатның якты истәлеген саклый. Әлеге каһарманнар арасында безнең якташларыбыз да бик күп булган. Сугышның әлеге 200 көне тарихка иң кан кыйгыч көннәр булып кереп кала. Сугыш һәрбер йорт, һәрбер бина өчен бара. Шәһәр вокзалы гына кулдан кулга 13 тапкыр күчә. Бер адым да артка чигенмәскә, солдатларның ул вакытта девизы әнә шундый була. Сүз Икенче Бөтендөнья сугышының иң зур хәрби сәяси вакыйгасы Сталинград сугышы турында бара. Әгәр немец гаскәрләре әлеге шәһәрне алып Иделгә чыккан булсалар, моның нәтиҗәләре безнең илебез өчен нәрсә белән бетәсен уйларга да куркыныч. Бөек Ватан сугышы мемориаль музее җитәкчесе Михаил Черепанов укучыларга шул хакта сөйли. Әлеге сугышта совет гаскәрләренең батырлыгын яшь буын онытмаска тиеш. Если его немецкие войска должны были встать, как вкопанные, перед Волгой. И все. А дальше? Тик кызганыч, күп кенә якташларыбызның батырлыгы еллар узгач кына билгеле була. Тиешле орден-медальләр дә ияләрен тапмыйча кала. 74 ел узуга карамастан, әле һаман да Сталинград сугышы турында яңа фактлар ачыла. Я хотел бы обратить внимание на ту операцию, которая была недалеко от Сталинграда в декабре 1942 года. Игътибарны 42 елның декабрында Сталинград янында булган бер бәрелешкә юнәлтәсе килә. Бу хәл югары Кумскида бара. Фашистлар үзләренең танклары белән чолганышта калган группларына үтмәкче була. Әмма көтмәгәндә совет гаскәрләренең яхшы оештырылган каршылыгына очрыйлар. 60% җәяүле сугышчы һәм 230 танкларын югалталар. Кызыл армиячеләр дә тулысынча диярлек һәлак була. Әмма исән калган 24 солдат дошманның тагын 18 танкын тармар итә. Бу бик зур батырлык була. Әмма әлеге бәрелештә һәлак булучылар нигәдер хәбәрсез югалганнар исемлегендә. Аларның 20-се безнең республиканыкы. Бу каһарманнар арасында таныш исемнәр күрсәгез, Бөек Ватан сугышы мемориаль музее җитәкчесе Михаил Черепановка мөрәҗәгать итә аласыз. Якташларыбызның батырлыгы турында туганнар гына түгел, хәтта тарихчылар да белми. Һәм мондый фактлар кызганыч берәү генә түгел. Эзләнүләр әле дәвам итә. Алдагы видео язманың геройы Төркиянең Мимар Синан исемендәге Сәнгать институты профессоры Исмаил бәй Түркоглу. Ул 19-20 гасырларда төрекләр белән татарлар арасындагы элемтәләрне тирәнтен өйрәнеп, фәнни хезмәтләр язган галим. Исмаил бәй белән хезмәттәшебез Гөлчәчәк Шәйхетдинова әңгәмә корды. Түрек мәдәниятенә йогынты ясаган татарлар күп. Мимар Синан университеты профессоры Исмаил Түркоглу белән аларны барладык. Bizning kültürde, medeniyette alanın yuğuntusu köp. Misal için bizde birinciden iktisat kitabını yazgan bir Tatar, Musa Akkigizade diyen, o Tatar edebiyatından da anda Hüsamettin Monla. Misal için ben hazır bilgen kişilerine ettim. Andan hazır bizim Sultan Abdülaziz hem Abdülhamit'in maliyecisi bulup işlegen Mehmet Kani Paşa diyen ol şu Penza ya da Permiyaklarından bir anı bilmeyiz. Ol 4 tapkır anda iktisat nazırı bulup işlegen.
Anın oğlu Türkiye'de birinciden bulup sanat tarihi degen bilimni üniversitede okuturga başlıyor. Ondan son Abdurreşit İbrahim, ol birinciden Türkiye'de Tatar jurnalleri çıkara. Ondan son Halim Sabit, misal bizdeki bütün İslam jurnallerini birinciden Halim Sabit İslam Mecmuası degen jurnal çıkara. Татарлар белән төрекләр арасындагы мөнәсәбәтләр тарихы турында сүз чыккач, күңелгә иң беренче Yusuf Akçura исеме килә. Yusuf Akçura belki milleti boyunca Tatar. Lakin Türkiye'de de şula eğiteler. Misal ol Türkçülük ideyasının hem Türkiye'de milliyetçilik degen ideyanın üstüşünde zor rol oylandı. Bizde de misal eğiteler. Yok ol tıştan kelgen kişi misal için. Ol Türk tegülüdü. Anın için ol bizde şulay ayrımçılık fikir ideyasını bizge tarattı falan. Ol 3-4 yaşında Türkiye'ye gelgen. Ol kaysı milletten bula? Türk mü bula, Tatar mı? Anın bütün turmuşu Türkiye'de, bütün vakti Türkiye'de geçken misal için. Ol andan son Sadri Maksudi, Reşit Rahmeti Arat, Zakir Kadiri Uğan. Bizde de bütün Arap harflerinden küp kitaplarını Zakir Kadiri Uğan. Misal için İbn Haldun'un mukaddimesini ol tercüme etken. İbn Haldun'un mukaddimesi degen kitabı hazır da İslam dünyasında zor yoğuntu yasagan bir kitap. Reşit Rahmeti Arat misal için ol Kutatgubilik degen kitabını, Babür'ün hatıratını ol Türkçe'ye tercüme etken. Ondan sonra Akdesnimet Kurat misal ol Türkiye'de birinciden bulup Rusya tarihi yazgan. Türkiye hem Rusya degen anın zor külemde kitapları var. Şimal Kara Tingiz'in şimalindeki Türkiye Halıklar degen kitabı, Altın Ordu bilen Osmanlı Devleti'nin beylenişleri, misal Akdesnimet Kurat'ın kitapları. Türkiye, İstanbul белән бәйле татар күңеленә якын тагын бер исем Гаяз Исхакый. Ул 2нче Бөтендөнья сугышыннан соң Төркиядә яши. Кабре İstanbul зиратында. Anın kızı Saadet Çağatay Ankara Üniversitesi'nde birinciden bulup şu Türkiye halklarının tilini, edebiyatını, öğreni kafedrasını uyuşturgan. Anın eri Özbek Türklerinden. Tahir Çağatay o Türkiye'de birinciden bulup sosyoloji kafedrasını tizgen. Gayaz İshaki'nin küp yoğuntusu yoğudu. Niye yoğudu? Sonra alasız. Çünkü o kübürek çitillerde yaşadı. Kartaygaç Türkiye'ye geldi. Türkiye'de bir Üge Taba degen roman yazdı. Onun için Türkiye'de ez yaşadı. O ikinci soğuştan son Türkiye'ye geldi, hem 54. yılda vefat etti. Belki ol da Zakir Kadiriler, Akdesnimet Kuratlar gibi 17. yıldan turup Türkiye'de yaşasa, ol belki zor bir galim bularak anda şöhretli bir kişi bulurdu. Студияда Татарстан Фәннәр Академиясының Гамәли семиотика институтынан килгән кунакларыбыз директор урынбасары Ринат Гыйльмуллин һәм әйдәп баручы фәнни хезмәткәр Айдар Хөсәенов. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәерле көн. Сезнең коллектив русча-татарча онлайн тәрҗемә программасы төзеп, 2 айлык аның презентациясын үткәрде. Ул Татсофт дип атала, шулай бит ялгышмасак. Менә бу проект инде ныклап эшли башладымы һәм аны теләгән һәр кеше куллана аламы, яки ул хәзергә тест режимындамы? Әйе, Татсофт программасы рәсми рәвештә эшләп килүенә инде 3 ай тулып килә. Әйтергә кирәк, ул бик уңышлы эшли. Тест режимында гына түгел, тулысынча эшли. Безнең куанычлы каршы. Хәзер инде монда кулланучылар саны арта бара. Көннән-көн арта бара дирәк кирәк. Бүгенге көндә 25 меңнән артык кулланучы бар. Ул төрле ил вәкилләре, 20 ил вәкилләре дип әйтергә кирәк. Буларның арасында иң активлардан Россиядән башка инде ул
Казахстан, Украина, Америка. Инде шәһәрләргә килгәндә, монда иң активлардан ул Казан, Уфа, Чаллы, Мәскәү һәм Әлмәт. Инде программаның үзенең эшләү тәртибенә килсәк, ул ниндирәк һәм зур текстларын тәрҗемә итәргә мөмкинме? Беренчедән, бу программага ничек кулланырга була? Бу безнең сайтта, аның адресы translate.tatar. Монда гади шундый интерфейс, текстларның саны, знакларның буенча меңгә якын знак тәрҗемә итәргә була. Бер тәрҗемә иткәндә ул инде 100 сүзгә якын. Шундый күләмдә тәрҗемә итәргә була. Һәм текстны укып та бирәме? Сөйләм синтезаторының мөмкинлекләре дә бар. Ул заманча технологияләргә нигезләнгән һәм программа автоматик рәвештә Камал театры артисты Рамил Вазиев тавышы белән тәрҗемәне укый ала. Тәрҗемә итеп карыймы? Әйдәгез. Мөхәммәд Мәгзиевнең Торналар төшкән җирдә дигән повестеннән берничә җөмләне тәрҗемә итәсе килә. Безнең авылдан бер генә герой да, бер генә космонавт та, бер генә академик та чыкмаган. Гап-гади бер авыл, бөтен булган байлыгы, урман, чишмәләр һәм кешеләр. Мин менә шулар турында сөйләргә телим. Тәрҗемә итерме икән? Әйдәгез. Из нашей деревни не вышел ни один герой, ни один космонавт, ни один академик. Просто деревня. Все богатство, лес, родники и люди. Я вот о них хочу рассказать. Искиткеч тегәл шул кадәр матур дип тәрҗемә итте. Һәм ул аны яңгыратып та бирәме? Из нашей деревни не вышли ни один герой, ни один космонавт, ни один академик. Просто деревня. Все богатство, лес, родники и люди. Я вот о них хочу рассказать. Искиткеч. Һәм ул инде русчадан татарчага да тәрҗемә итә, әйеме? Ул русчадан татарчага, монда әйтеп китәргә кирәк, шулай ук кызыклы статистика. Русчадан татарчага барлык тәрҗемәләрне карасак, 80% аның шул юнәлештә, инде калган 20% татарчадан русчага. Менә хәзер без инде русчадан татарчага тәрҗемә итеп карыйк, рәсми Татарстанның сайтыннан берәр яңалыкны. Бер җөмлә. Наша задача довести количество занимающихся спортом татарстанцев до 2 миллионов человек. Тәрҗемә: безнең бурыч спорт белән шөгыльләнүче татарстанлыларның санын 2 миллионга җиткерү. Һәм аны бу инде безнең президентыбызның әйткән фразасы, әйткән җөмләсе. Безнең бурыч спорт белән шөгыльләнүче татарстанлыларның санын 2 миллионга җиткерү. Рамил Вазиев матур итеп сөйләп тә бирде. Бу Камал театры актеры Рамил Вазиев тавышы булды димәгәйме. Менә минем уйлавымча бу безнең коллегалар, журналистлар өчен үзенә күрә бер табыш инде. Чөнки менә көндәлек эштә тәрҗемә белән еш очрашырга туры килә. Чынлап та менә кемнәр өчен файдалы булачак, кемнәр өчен дип сөйләде бу? Бу моның кулланышы бик киң инде. Шулай ук сез әйткәнчә журналистлар, мәктәп укучылары, студентлар, кемгә тәрҗемә кирәк. Менә сез чит илләрдәге кулланучыларында санап үттегез, менә калса менә инде чит илләрдә туып үскән татарлар, әлбәттә алар русча белми, алар инглизчә белә, башка чит телләрне белә, татарча белә. Менә алар өчен русча яңалыкларны татарчага тәрҗемә итү шушы программа ярдәмендә бик кулай булачак. Дөрес. Программаны төзегәндә нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килде һәм сез аларны ничек җиңдегез? Әлбәттә, бу программаны төзү бик катлаулы иде, чөнки ул фәнни яктан да, технологик яктан да, лингвист яктан да бик зур эшләр башкарырга туры килде. Ничә ел китте? Моны инде җитди рәвештә дип карасаң, ул 2014 елдан башлады, чөнки 2014 елдан безнең дәүләт телләр программасы эшли башлады. Без шул программага нигезләнеп эшләдек инде. Шуңа күрә монда инде безнең республикабызга зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Бу программа дәвам итә, без аны эшлибез, камилләштерәбез, чөнки ул эш туктамаячак. Лингвистик ягына килгәндә, монда безнең зур ярдәм шулай ук без сәләт белән бик тыгыз эшлибез, андагы балалар белән, чөнки текст базаларын булдырырга кирәк, тавыш базаларын булдырырга кирәк. Анда безнең менә җәйге форумнарда без катнашабыз, 500ләп бала шулай ел сайын дип әйтергә була яздырабыз. Технологиялар ягына килгәндә, әлбәттә без монда дөньядагы иң яхшы технологияларны кулланып эшлибез.
аларны кулламасаң сыйфаты да бик булмас иде. Шуңа күрә иң алдынгы шундый дөньядагы конференцияларда катнашырга тырышабыз. Һәм шулай ук безнең Казанда да партнерларыбыз бар, ул Иннополис белән эшлибез без. Һәм инде тагын бер генә әйтеп китәргә кирәк, программа безнең инде 1 ел элек әзер дип әйтергә була, ләкин аны менә халыкка күрсәтү өчен, тарату өчен монда инде безгә бик зур, көчле, куәтле серверлар кирәк иде. Монда да безгә шулай үзебезнең дусларыбыз, партнерларыбыз булышты һәм аларга да бик зур рәхмәт. Сезнең проектка таянып, башка телләргә тәрҗемә программаларында булдырырга теләүчеләр бар икән. Кайлардан мөрәҗәгать иттеләр һәм ничек эшләргә җыенасыз? Безнең бар аерым шундый Тюркланд дигән конференциябыз, анда теге төрки телләр вәкилләре катнаша. Соңгы тапкыр узды безнең Крымда. Менә анда үзебезнең тәҗрибәләре белән уртаклашканда Крым татарлары, башкортлар, үзбәкләр, кыргызлар, казаклар бик кызыксындылар һәм без алар белән бу эшне башларга булдык. Ягъни алар үзләре катнашырга теләк белдерделәр һәм без алга таба шушы 6 телне дә бу системага үстәргә планлаштырабыз. Шуннан да алда зур эшләр көтә, зур максатлар. Без инде сезгә чын күңелдән аларга ирешүдә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Һәм без дә сезнең эшләрегезне күзәтеп барыбыз дип ышанабыз. Рәхмәт. Шундый уңышларыгыз дәвамлы булсын. Рәхмәт. Студиябызда конакта Татарстан фәннәр академиясының гамәли семиотика институтыннан директор урынбасары Ринат Гыйльмуллин һәм әйдә баручы фәнни хезмәткәр Айдар Хөсәенов иде. Кунаклар белән саубуллашабыз, тапшырыбызны исә файдалы киңәш сәхифәсе дәвам итәр. Цикорий турында сөйләшеп алый, аның татарча исеме Һиндыба. Зәңгәр чәчәкле бу үсемлекнең татарча исемен Һиндыба дип әйтәк. Менә бер генә мизгелгә туктатыйм әле. Менә бу программа тәрҗемә итер иде микән Цикорийда Һиндыбага мөгаен итәр иде. Шифасын белгән кеше аның чәчәген дә, яфрагын да, тамырын да куллана. Умыртачлар аны тәмле балы өчен яраталар. Кемдер кофе урынына эчә, ә борынгы Мисырда табиблар Һиндыбадан йылан агуына каршы дару ясаган икән. Цикорийның, ягъни Һиндыбаның файдалы сыйфатлары хакында күпләребез ишетеп белсә дә, аның барыбызга да таныш зәңгәр чәчәкле урман елга буйларында, кырларда биек булып үсә торган үлән икәнен белгәч, аптырашта кала. Баксаң, фитотерапиядә һәм халык медицинасында зур кулланышта булган бу үсемлек витаминнары һәм шифалы элементлары белән аерылып тора. Аның составында булган мәддәләр, организмга тынычландыру сыйфаты белән кулланырга мөмкин. Шулай ук аның кулланушы менә бик әйбәт гемоглобинны күтәрүдә кулланыла. Шулай ук аның кулланышы кан юлларының җәйлүенә китерергә мөмкин, яхшы яктан. Бу үләннең тамырын, сабагын һәм чәчәкләрен дә кулланалар. Шулай ук нигездә цикорий булган дарулар да күп. Күпләр бу үләннең тамырын ваклап һәм киптереп кофе урынына да куллана. Цикорийның аның кофе белән аерылмалы ягыннан файдасы күбрәк нәрсәдә? Цикорийда кофеинның булмавы. Цикорийның төнәтмәсен эчәргә дә, тәнгә сөртергә дә ярый. Шулай ук бу үләннең йөкле хатын-кызларга да файдасы зур. Моннан тыш андагы микроэлементлар организмдагы токсиннарны чыгарырга, бавыр эшчәнлеген яхшыртырга һәм кандагы шикәрне кимтергә ярдәм итә. Терминология белән әйткәндә, варикозный болезнь дип атала безнең аяктагы башка җирләрдә кан юлларының киңәюе һәм бу шулык геморроидальный кан юлларын, аларның тоже чәйлү вакытында бу вакытта менә шул цикорийдан әзрәк тукталып торырга кирәк. Бүген цикорийның вакланган чәчәкләрен һәм сабакларын даруханәдән, эчемлеген һәрбер кибет киштәсеннән табарга мөмкин. Кипкән үсемлекне тәмләткеч буларак хәтта салатларга да салырга була. Шулай да һәр нәрсәнең чамасын белегез, сау сәламәт булыгыз. Массажның сәламәтлек өчен файдалы икәнен исбатлап торасы түгел, һәркем белә. Аның нинди генә төрләре юк. Бармаклар белән ясый торган классик массаж. Кичкенә банка ярдәмендә яисә кайнар ташлар, агач таякчыклар, хәтта диңгез кабырчыкларын кулланып та ясыйлар икән. Алдагы видеоязма висцераль массаж хакында сөйләр. Ул буыннарны, мускулларны түгел, ичке органнарны дәвалау максатыннан ясала. Шуннан да адәм баласы укылмаган катлаулы бер китап шикелле. Без мәсәлән авыруны бер җирдән эзлибез икән сәбәбен. Баксаң күрсәң, ул бөтенләй без көтмәгән урында аның чыганагы, нигезе булырга мөмкин.
Висцераль массаж турында күп кеше белмидер дә әле. Ул ниндидер яңа хис-тойгылар тудыра. Иң беренче очракта табиб пациентның гәүдәсендәге аерым нокталарга басып тикшерә, шуннан соң дәвалауны башлый. Ул гади массаж түгел, врач нокталарга басып, баланска китерә. У нас плечо заболело? Безнең кул башы авырта башласа, без аны шундук кул белән массажлый башлыйбыз. Тик бу дөрес түгел, аның авыртуы башкадан да булырга мөмкин. Безнең иң беренче максатыбыз авыртуның сәбәбен табу. Авыртудан куркырга кирәк түгел, аның белән сөйләшергә генә кирәк. Гәүдәгә шуны белдерткән өчен без зур рәхмәт әйтергә тиешбез, чөнки ул организмда дисбаланс барлыгын җиткерә. Безнең пациентыбызның уң якка муены борылмый. Врач моны куллар аша да күрсәтә алды. Сул як көчле, уңы көчкә каршы тора алмый, тиз бирелә. Шуннан соң кулда ноктаны табып, муен мускулының киренкелеген алды. Хәзер инде башны каршылыкны җиңеп ятакка таба 5 секундка юнәлтәбез һәм 5 секунд ял итәбез. Муенны туры тотабыз һәм кулны баш белән үтәбез. Хәзер колакны үтәбез. Безнең озын һәм кыска мускулларыбыз бар. Кыска мускулларыбыз арыса, алар авыртырга тотына. Шуңа күрә озыннарын хәрәкәткә китерергә кирәк. Башны бераз борып, кабат кулны үтәбез. Нәтиҗәдә муендагы авырту күз алдында юкка чыкты. Шулай ук пациент биленә дә зарланды. Кул белән аяклар ярдәмендә билнең авырткан ноктасы табыла. Висцераль массаж корсак куышлыгының эчке органнарын, эчәклек, бавыр һәм биерне тәртипкә китереп, уңай йогынты ясый торган йомшак кул техникасы. Венозлы һәм лимфатик торышлар, спазм, организмда патология китереп чыгарырга мөмкин. Висцераль массаж эчке органнарны яхшы хәлгә китереп, аларда микроциркуляцияны нормальләштерә. Нәтиҗәдә алмашу процесслары җайга салына һәм функциональ бозылудан дәвалану барлыкка килә. Висцераль массаж эчке органнарының эшчәнлеген ныгыта, лимфа сулыш системасын һәм кан әйләнешен нормага китерә. Ул саклану механизмын көчәйтә, организмның дөрес эшләвен җайга сала. Конаханәбезгә рәхим итегез. Студиябызда Шаян ТВ каналыннан пиар бүлеге хезмәткәре Руслан Хафизов һәм Шаян ТВ каналының тамашачысы дип әйтик. 184-нче мәктәп укучысы Камиля Исхакова. Хәерле көн, исәнмесез. Әлеге форсаттан файдаланып, Шаян ТВ коллективы исеменнән сезне һәм барлык тамашачыларны үтеп киткән яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйсы килә. Барлык теләкләрегездә, тамашачыларның да теләкләре чынга ашсын һәм бәхетле булыгыз дип. Амин. Яңа елны нинди яңалыклар белән башладыгыз? Яңа елда бездә яңалыклар бик күп. Һәрберсен сөйли башласаң вакыт күп узар. Кыскасын гына әйтеп китәм, күбесе интрига булып калсын. Кызыксынган кешеләр булса, безнең сайтка кирип карый алалар бөтен яңалыкны. Без инде беренче эш булып бәйге игълан иттек яңа елда. Менә шул конкурсларда сорамакчы, нәрсәне күз алдында тотабыз? 18 гыйнвар көнне Россиядә балалар телевидениесының туган көне дип игълан ителгән. Менә хәзер инде безнең чират сезне тәбрикләргә. Ярый, 18 гыйнвар көнне котларсыз, әлегә иртәрәк әле. Һәм шул форсаттан Шаян ТВ каналы бәйге игълан итте. Бәйге бик гади, һәр теләгән кеше катнаша ала. Барсына да катнашучыларга да безгә дә җайлы булсын өчен без аны Шаян ТВ каналының Instagram битендә оештырабыз. Катнашыр өчен бары тик Шаян ТВның Instagramында бәйге дигән постны табырга һәм шул пост астына балалар телевидениесен котлап теләкләрне язырга, шигырьләр, җырлар, нинди уй-фикерләр бар, барсын да язып калдырыгыз һәм 18 гыйнвар көнне без туры эфирда җиңүчене билгеләячәкбез. Җиңүчегә Шаян ТВ каналыннан истәлекле бүләкләр калган, бүләкләр бик әйбәт. Һәм без бу бәйгене игълан иткәчтән иң беренчеләрдән булып безгә хәбәргә Камилә чыкты. Без Камилә белән тыгыз элемтәдә диергә була, чөнки безнең күпчелек безнең белән аралашып тора, безгә яза, сорауларын бирә, теләкләр тели һәм ул безгә шигырь язып җибәргән иде. Менә бит. Камилә, ничегрәксең? Тиз яздыңмы? Әйе. Бик тиз түгел инде. Ләкин син инде шигырьләр язасың, әйеме? Ну, әйе. Әйдә, менә укып җибәр әле безгә шушы Шаян ТВ тәбрикләр шигырен. Минем әни уңган. Һәр көн иртүк тора. Без торганчы инде тәмле табын кыра. Ашап-эчеп туйгач, телевизор ача. Телевизорда
Шаян ТВ бара. Гел татарча сөйли. Шундый кызыганда. Шаян ТВ кара, булырсың шәп бала. Барлык сүзләрнең дә мәгънәләрен аңлыйм. Бу сүз ничек диеп, һич аптырап калмыйм. Чөнки дуслар, көндә Шаян ТВ карыйм. Менә моннан да әйбәтрәк әйтеп булмыйдыр инде. Әле үзебез дә ишеткәннән соң әле бөтенесенә сөйләп чыгып, бөтенесенә ошатып чыккан. Үзебезгә теге бик күңелебезгә жатты инде. Мондый шигырьләр язганнары юк иде әлегә кадәр. Бәле баксаң күрсәң Шаян ТВ турында беренче шигырьдер дигән. Беренче. Руслан, менә безнең тамашачыларыбыз арасында Камилә кебек Шаян ТВ белән элемтәшдә торырга, хезмәттәшлек итәргә, шигырь сөйләргә, бәлки телевизорга төшәргә теләүче балалар була бит инде, алар бар. Алар менә ничек мөрәҗәгать итәргә икән дип безгә дә әйтәләр кайвакыт. Нишләргә? Безнең иң төбе электән килә иде инде, безнең mail почтабыз бар. Безнең почта Шаян ТВ сайтында язылган, тик кайыр балаларга почта кирип язулары вакыты белән кыен. Шуңа без моның барысын камилләштердек. Яшь канал булгачтан без инде бөтен социаль челтәрләрдә диярлек бар. Безгә алар иркенләп яза алалар, Instagramга да директка яза алалар, контактта да безнең төркемебез бар. Шулай ук мобиль кушымтабыз һәм сайт бар. Анда да безнең номерлар, почталар барысы да язылган. Хәзергә инде теге бөтен кеше дә Instagramда утыргачтан иң уңайлысы Instagramдарда. Шуңа күрә дә бәйгеләрендә шундай икътан итәбез. Һәр язган кешегә без җавапка чыгабыз. Безгә булай да күп кеше яза, Аллага шөкер, теләкләре булганнар да иркенләп язалар. Һәм әле шуны әйтәсем килә, бездә социаль челтәрләр дә күп була дигәчтен, безнең әле үзебезнең каналыбыз, YouTube каналыбыз да бар Шаян ТВның. Теләгән тапшыруларын иркенләп, үзләренә уңайлы вакытта җитешмәсәр дәрестә булсалар да, кайткач иркенләп өйдә безнең сайтта һәм YouTube каналда тапшыруларны карый алалар. Һәм шулай ук безнең яңалыклар артыннан күзәтеп торырга бик уңайлы, бик җиңел. Камилә кайсы тапшыруларны карый икән Шаян ТВдә? Мин акыл батыл кебек тапшырулары карарга яратам һәм үземнең кебек яшьләрне карарга яратам. Кайсы фәннәрне яратасың мәктәптә? Математика, физика? Татар телен яратканны аңладык. Тагын? Мин яратам Рәсем, җыр, физкультура. инглиз телен һәм математика. Әле бер заман укып бетергәч Шаян ТВга үзең тапшырулар алып барга да килерсең, Камилә. Аллаһ бирсә, үзебездә көтеп калабыз. Шундый талантлы балалар. Бер генә сорау, конкурста катнашу өчен гаризаларны кайчанга кадәр җибәргән мөмкин? Әйтәм бит, конкурс, әлеге конкурс 18-нә башлаган конкурс. Ул бик гади Instagramда бар, тик Instagramда безнең бәйге дигән пост астына 18 февральгә башлаган бәйгенең астына комментарийда гына хутлауны язарга кирәк. Инде гариза язып, хатлар язып, алай итеп озаклап тормыйбыз. Бик гади. Телефон булдымы, бетте. Бүтән бер дә кирәкми. Менә алайса мәсьәлә бик җиңел генә хәл Без инде яшь тамашачыларыбызга уңышлар телибез. Һәм Шаян ТВның һәр вакыт менә шулай кызыклы проектлар белән тамашачыларын сөендереп, балаларны куандырып торуын телибез. Камиләгә дә уңышлар. Рәхмәт. Яңа шигырьдә көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Шаян ТВ каналының пиар бүлеге хезмәткәре Руслан Хафизов һәм әлеге каналның дусты Камилә Исхакова булды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, Манзара информация музыкаль тапшыру үзенең икенче эш сәгатенә керешә. Исегезгә төшерәбез, бүген 17 январь җомга. Яңа елның 2 атнасы кайрада үтеп тә киткән. Хәзер инде кыш уртасы. Саф һавалы, матур көннәр. Шуларның ямен күреп, тормыш тәмен тоеп, шөкер итеп яшик. Тамашачыларыбыз көткән мәгълүматкә дә тукталыйк. Кояш бүген 8 сәгать 2 минутта чыга, 15 сәгать 46 минутта байый. Көннең гомуми озынлыгы 7 сәгать 44 минутта тәшкил итә. Җомадиел әүвәл айының һиҗри ел исәбе буенча 22 көне икәнне дә искәртик. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә күренекле галимебез Фуат ага Галимуллин хәдисләрнең шигъри бирелеше турында сөйләр. Милли стиль сәхифәсендә модельер Ләйсән Хаҗиева белән муенса ясарга өйрәнербез. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе драматург Юнус Сафиуллин 60-нчы еллар башында Казан театр училищесында белем алып, театрда эшли башлаган кеше. Әкрен генә ул драматургиягә килә, шигырьләр яза. Һәм шигырьләремне ни өчендер матбугатка бирергә ашыкмадым, чөнки Равил Фәйзуллин Зөлфәтләрне, Мөдәррис әгъләмнәрне бик ихтирам итәм ди ул.
Драматург Юнус Сафиуллинның әсәрләре республиканың театр сәхнәләрендә қойылып, тамашачы күңелен яулады. Иң танылғаны Идигәй трагедиясы. Театр сөючеләр ул тәрҗемә иткән Кара җикмәне дә яратып карады. Һәм инде башка әсәрләре дә тамашачы күңеленә уелып калган. Яшьлек елларында Юнус Сафиуллин үзе дә сәхнәнең үзәгендә кайнаган кеше. Студент чактан ук күчмә театрда уйнаган икән. Дәртле кияү биюен Галиәсәр Камал театр артистлары элекке хезмәттәшләре күренекле драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшкелесе Юнус Сафиуллинга багышладылар. Ул аның бик яратып карый торган биюе икән. Бию генә түгел, бу көнне сәхнәгә чыккан һәрбер артист, яңгыраган һәрбер әсәр драматургның күңеленә якын. Артистларына рәхмәтемне белдерәм сезнең алда. Юнус Сафиуллинның сәнгатькә, әдәби иҗатка омтылышы бик иртә башлана. Мәктәптә укыганда ук аңа юкка гына артист, шагыйрь кушаматы тагылмый. Үзенең иҗади тормышын да ул нәкъ менә артист һөнәреннән башлый. 70-нче елларда ныклы адымнар белән әдәбият өлкәсенә килә. Габдулла Шамуков, Аяз Гыйләҗев кебек күренекле шәхесләр аның талантлы драматург икәнен искәртәләр. Бүген инде Юнус аганың язган әсәрләренең саны 30дан артып китә. Менә бүгенге бөтен күрсәгез куелган спектакльләрдә бөтенесендә иң зур, иң җитди вакыйгалар алына. Аның өчен бик зур көч кирәк, бик күп белергә кирәк. Аннан гына утырдың да, бер кешене сөйләттең дә, чыгарып күрсәттең дә, шуның белән генә түгел. Шуның өчен мин бик тә омтылам дөнья әдәбияты ирешкән югарлыкка. Безгә әле бит менеп җиткәнебез юк дип әйтер идем мин. Шекспирлар югарылыгына. Һәммә безгә омтылыш кирәк шушында. Зур язучы. Менә шуңа күрә мин Юнусны бик ихтирам итәм. Бик яхшы беләм дип саныйм мин аны. Һәм ул моның хәзер менә соңгы әсәрләре инде нидә дә Уфада да бара хәзер. Идигәйне без дә уйнадык инде, ул Идигәй дә бик зур күләмле әйбер булды, ул бик шәп барды бездә. Шуңа күрә әйтәм, менә күп кырлы тарихчы да ул бер әйбергә тотынса, ул җиренә җиткермичә, бөтенесен эшләп бетермичә туктамый. Ул бик шундый тәртипле кеше. Шуннан да күп кенә тамашачылар һәм әлбәттә иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре өчен ул драматург кына түгел, күп кырлы талант иясе буларак ачыла. Минем өчен ул нәрсә белән якын. Мин аның язган, бездә куелган спектакльләрдә уйнарга туры килде. Хәтта яшь чактаны белән бергә дә уйнарга туры килде әле. Карлагач канат дигән бер спектакльдә җигет белән кызны. Аннары ул миңа бик кадерле, ул минем иптәшемнең Рәфкать Бекчентаевның китабын чыгарып калдырды. Менә гомумән алар Рәфкать белән бик дуслар иделәр. Ул аны бик якын итәдер. Һәм менә ул шуның белән миңа бик кадерле. Әйе, бик күп бөек шәхесләр тормышы турында басмалар чыгара ул. Галиәсәр Камал театрында әдәби бүлек мөдире булып эшләгәндә Рәфкать Бекчентаев, Дамир Сираҗиев, Марсель Сәлимҗанов, Эрнат Таҗетдиновка багышланган исәлек китапларын язам. Мин нәрсә өчен әйтәм, мин аның белән бик күп дигән ишек дип әйтим, аралашкан кеше, чөнки ул минем турыда бер китап та язык, без икәү мин тутырдык инде ул китабын, бик шәп китап ул, шундый искиткеч талантлы кеше ул. Талантлы гына түгел ул, беләсең, ул менә саф кеше. Шундый кызык кеше ул, аның белән әллә ниләр сөйләшеп утырырга була, аның белән әллә ниләр эшләргә була бит. Юнус Сафиуллин драматик әсәрләрендә генә түгел, поэзия нечкәлекләрен дә яхшы тоемлый. Гәрчә бу талантын әле аның күпләр белмидер дә. Юбилей кичәсендә аларның кайберләрен ишетергә мөмкин иде. Изге җанлы Сәйид Кол Шәрифтән күпме изгелекләр баш аласы. Кулаш җәеп каршылашы үзен, мең яшәгән татар башкаласы. Мин гомер буе шигырь яздым. Әмма мин бер вакытта да бастыртмадым шигырьләремне, чөнки мин бик ярата идем Равил Файзуллинны, Зөлфәт минем бик якын дустым иде, Мөдәррис Галәмов. Мин менә шулардан кайтышрак язам булып тоела иде, һәм мин бер генә әйберемне дә бирмәдем матбугатка. Иҗатташ дуслары Юнус абый турында аның һәр вакыт җаны янып тора диләр. Киләчәктә дә иҗат сәфәрен уңышлы дәвам итүен телиләр. Барбер үзе булып кала алды. Менә бу дөньяда иң кирәкле әйбер шул.
үзе булып кала алды. Һәм бүтән үзе сайлаган хезмәткә, үзе сайлаган хыялга турылыклы булып калды. Туган телне саклау бүгенге көндә кешелек экологиясын саклау дәрәҗәсендә тора. Тел кеше рухының формасы, эчтәлеге һәм аның яшәү шарты. Тел рухи экология дип язган күренекле әдибебез Миргазиян Юнус. Манзарада әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсе. Изге китаплардагы фикерләрне шигъри юлларга салу тарихта билгеле эш. Мәсәлән, Александр Сергеевич Пушкин Коръәнгә тәклидләр, подражание Корану дигән әсәр иҗат иткән. Башкортстанның халык шагыйре Раил Бикбаев Пәйгамбәребезнең хәдисләрен шигъри рәвешендә тәкъдим иткән. Әссәламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Башкортстанның халык шагыйре Раил Бикбай күптән түгел 2019 елның апрель айында бакыйлыкка күчте. Аңа 81 яшь иде. Ул үзе артыннан бик зур әдәби мирас калдырды. Аның мирасы турында гомумән сөйләп тормастан, бары тик бер юнәлешенә генә тукталасы килә. Билгеле булганча, Рәсүлебез Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисләре бар. Алар кешеләр өчен, безнең өчен бик кадерле сүзләр, киңәшләр, таләпләр дип кабул ителә. Раил Бикбай менә шушы хәдисләрне шигъри телгә күчерде һәм 2 китап чыгарды. 101 хәдис дип атала. Һәм биредә тулысынча аның шушы юнәлештәге иҗаты тупланган. Башта ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисләрен китерә, әлбәттә инде безнең ана телебездә, татар телендә. Менә аларның кайберләре генә. Сөйләсәң яхшы сүз сөйлә, әйтер сүзең булмаса, тик тур. Эндәшмичә тик туру галимнең зиннәте, наданның пәрдәсе. Кем алдаша, ул безнең арадан түгел. Синең белән начар мөгамәлә итүчеләр белән игелекле бул. Синең файдага булмаса да, дөресен сөйлә. Инде Раил Бикбай хәдисләрне ни рәвешле шигъри телгә күчерә. Я сүзеңдә булсын мәгънә, я эндәшмә бөтенләйгә. 200 мунафикның асылында 3 сифаттыр. Әманәткә хыянәттер, ялган сүздер, бузык анттыр. Эндәшмичә тик торганчы, хәерле сүз төзү яхшы. Начар сүзләр сөйләгәнче, эндәшмичә түзү яхшы. Башкорт халкының күренекле шагыйре Раил Бикбай әнә безгә шундый игелекле сүзләрдән торган әсәрләрен калдырды. Хөрмәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Татар моңы конкурсы җиһан буйлап атлый һәм шул уңайдан студиябездә кунакта Татар моңы телевизион конкурсының жюри әгъзасы Татарстанның халык артисты Фердинат Сәләхов. Хәерле көн, дуслар. Татар моңы конкурсы хәзер кайсы этапта сайлап алу турлары башландымы, кайсы төбәкләрдә башланачак, финалга күпме башкаручы үтәчәк, менә барысын да тәфсилләп аңлатсагыз иде. Менә 2020 ел килеп җитте. Татар моңы телевизион конкурсы быел 11-нче кат уза. Аның быел бер яңалыгы бар, бик зур шатлыклы яңалыгы. Татарстан Республика президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның
карары нигезендә бу конкурска Илхам Шакиров, бийик җырчыбыз Илхам Шакиров исеме бирелде. Чөнки Илхам абый бийик шәхес буларак безнең онытылмаска тиешле шәхесләребезнең берсе, аның үзенең дөньядан киткәннән соң да исеме яшәргә тиешлекне президент әлбәттә инде һәр вакытта аңа залларга исемнәр бирделәр, менә шул конкурска исемнәр бирелде. Бу телевизион конкурсының башлангычында нигезендә Илхам абый тора. Ул бик актив катнашты монда, аның киңәшләре, аның репертуарыннан күп җырланды. Әлбәттә, без моны һич тә онытырга тиеш түгелбез. Шуңа күрә быелгы конкурс ул Илхам Шакир исемендәге татар моңы телевизион конкурсы дип атала. Бик сөенечле хәбәр. Бүгенге көндә инде без хәзер менә музыка йортларында жюрилар эшләп тора. 100дән артык катнашучы тыңладык. Шуның 42-се икенче турга узды. Хәзер без дөнья буйлап китәчәкбез. Менә әйтеп китәм хәзер 18 январь безнең Теләчедә булачак, 19 январь Буа, 24 январь Әлмәт төбәгендә, 25 январь Түбән Кама, 9 февраль Оренбург өлкәсенең Әсәкәендә авылында булачак, 29 февраль Ульяновск өлкәсе. Монда Ульяновск өлкәсенә Чувашия, Мариэл, Димитроград, Самара өлкәләре керәләр. 14-15 март Екатеринбург. Екатеринбургта безнең күп шәһәрләр килергә тиеш. Курган, Төмән, Пермь, Томск, Чиләбе, Ханты-Мансый автоном округы. Март айында Уфада булырга тиешбез. Шул конкурсларны тыңлап чыкканнан соң катнашучыларны 17-18 апрель безнең икенче тур узачак. 19 апрель 3нче тур, 21 апрель гала концерт булырга тиеш. Гаризалар бик күп, катнашырга теләүчеләр бик күп. Аннан тагы бер бик зур яңалык бар. Безнең менә бу татар моңы телевизион конкурсы бик зур игътибар үзәгендә тора. Мәдәният министрлыгы тарафыннан министр Ират Хусянна Аюпова игътибарны бик зур игътибарны бирә һәм Аплатука исемендәге Татарстан дәүләт филармониясе директоры Кадим Назирович Нуруллин бу татар моңы өстендә нык эшли, уларны контрольдә тотып, киңәшләре тегесе булса кайгырту көн саен шуның белән без эшләп утырабыз. Һәм Мәдәният министрлыгы тарафыннан 5 урын грант бирелде быел. Димәк, бу супер тавышлы, супер башкаручы, анда инструменталист мул, вокалист мул. Әгәр дә ул аның музыкаль белеме юк икән, без ул балаларны уку йортларына тәкъдим итәчәк, грант буенча укыячак. Бу булмаска да мөмкин, чөнки монда инде консерватория өчен зур талантлар, супер талантлар дип әйтик кирәк. Шуларны без эзләячәкбез, табырга тырышырбыз инде әлбәттә. Мәдәният министрлыгы менә шушы яңалыкны да кертте, чөнки милли кадрларны үстерү өстендә Мәдәният министрлыгы да, республикада ил җитәкчеләре дә зур кызгану белән эшлиләр. Фердинанд Абдулович, менә конкурста иң мөһим нәрсәгә игътибар итәлә дисәм, бу надан сорау булыр, чөнки моң икәне аңлашылатыр дип беләм. Әлбәттә, без 4 номинациядә эшлибез: инструменталь башкару, вокал, академ вокал, халыкчан башкару һәм эстрада. 4 номинациядә эшләячәкбез. Безнең быел чыгып калды вокаль ансамбльләр һәм вокал инструменталь вокал ансамбльләр чыгып калдылар. Алар элек бар иде безнең. Гаризалар бик күп килә. Язмаларны җибәрә алалар. Безнең бу татар моңы конкурсының башкарма директоры Нургалич Усманов, аның белән шөгыльләнә, язмаларны Аплатука исемендәге филармониягә җибәрә алалар. Павлюхина 73 адресы белән язмаларны без язма рәвешендә дә кабул итәбез. Чөнки Ташкентлардан без инде Кыргызстанга, Ташкентка, башка элеккеге мәрхүм СССР дәүләтләренә без анда бармыйча гына язмалар аша да тыңлыйбыз аларны. Чөнки һәр цифровой язмалар килгәндә сыйфат үзгәрми, яхшы сыйфатта килсә, без аларны сайлап, аларны без чакыру җибәрәбез. Жюридә кемнәр? Жюридә кемнәр? Жюридә без әлбәттә инде хаким үзегез. Жюридә безнең профессионаллар инде гадәттәгечә. Татарстанның атказан артисты анда инструментлар буенча Наил Сәгъдиев, Россиянең атказан Татарстан халык артисты Резидә Галимова, мин анда Вил Усманов, әлбәттә. Шактый кешеләр санап китсәң, анда безнең шактый зур профессионаллар барсы да, инде күп тәҗрибәле кешеләр. Мин менә инде 11нче ел утырам, Вил Усманов шулай ук 10 елдан артык инде Резидә Галимова шулай ук катнашкан кеше. Һәрберебез без инде аларны күпләре кабаттан киләләр.
әйтегәндә берничә ел элек һәм катнашып узмаганда яңадан, чөнки безнең киңәшләребез бар, һәрбер кешегә узмаганнарга шулай кирәк, бу кирәк. Халык җырлары, әлбәттә без игътибарны бирәчәкбез инде Илһам абый Шакиров репертуарыннан булган әсәрләргә, чөнки аның исме бирелү белән дә анан соң һәр вакытта да игътибарга лаек катлаулы, ул юнжер җырламада беркайчан да. Аларны башкару өчен шактый гына осталык та кирәк. 17 яшьтән 35 яшькә кадәр. Безнең 15 яшьтән иде элек, хәзер чөнки 17дән булды положение буенча, ни өчен 15 яшендә ир-егетләр тавыш күчерәләр. Аларның физик яктан үзгәреш, чөнки алар утырмаган тавышлар, алар балалар тавышы. Бу чыга безнең балалар конкурсы. 17дән соң инде алар әзрәк тавышлары аның утырган була. Шуңа күрә 17 яшьтән 35 яшькә кадәр булган катнашучылардан біз гаризалар алабыз. Бик зур масштаблы эшләр бар икән алда, исән-сау башкарырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Илһам абыйларны табырга да иншалла насыйп итсен. Я, шулай. Но әлбәттә безнең милләт талантлы милләт. Аларны эзләргә табырга, катнашучыларның барысын да көтәбез. Барысы да без аларны батырырга, төшереп калдырырга тырышмыйбыз. Һәрберсе кадерле үстәргә тырышабыз. Әзерләнсеннәр, килсеннәр, безгә рәхим итсеннәр. Татар моңа телевизион конкурсы һәрбер башкаручыны көтә. Рәхмәт. Зур рәхмәт, уңышлар телибез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татар моңа телевизион җыр конкурсының жюри әгъзасы Татарстан халык артисты Фердинанд Сәләхов булды. Менә тамашачыларыбызны, кунагыбызның туган ягына, апас якларына чакырабыз. Район үзәгеннән 18 км төньяк-көнчыгыштарак Үләмә елгасы буенда Зур Күккүз дигән авыл урнашкан. Аңа 16-нчы гасырда 2-1 туган нигез салган дигән мәгълүматлар бар. Биредәге Әҗем күле, Батыр чишмәсе, Күккүз сазы, Кадыр чыкыры бу атамаларның һәркайсы берәр риваят белән бәйле. Зур Күккүз авылы. Кышкы йокыга талган табигать. Суык җил белән кояш тартышкан көн каршы алды безне. Беренче карашка авылда йокымсыраган кебек. Ләкин төзек йортлар, чиста урамнар, кирәлгән капка аллары шуның киресен исбатлый. Урамнардан уссагыз, күрерсез, йортлар безнең бик матур, илемле картинка кебек дип әйтәсе килә. Борын заманнарда биргә килеп урнашкан. Икесе дә күк күзле, бер туган абыйлы энеле кешеләр турындагы риваятны яхшы белә авылда яшәүчеләр. Башта бергә эшләгәннәр алар, шушы авылда Зур Күккүз авылыннан нарсын инде айлышканнар, берсе киткән кеше Күккүз тирәсенә үзенең хуҗалыгын урнаштырган, бусы инде монда калган. Авылга исем бирү буенча уртак фикергә килеп, шушы олы абыйсы торган урынны Зур Күккүз, Зәңгәр күз булгач, Зур Күккүз дип исәпләргә уйлаганнар. Зур Күккүз авылын икегә айырып торучы Үләмә елгасы, заманында каты сугышлар барган Кала тавы, Тирән үзәк, Ислам бабай тавы бу төбәкнең аерылгысыз тарихын тәшкил итә. Ислам бабай тавы дип җыртабыз инде без, бер биек тау бар безнең авыл кырыенда. Кайсы ки шуның башына менеп карасаң, бөтен авыл күренеп тора инде. Ислам исемле кеше беренчеләрдән булып тауга менеп карый. Менгәндә чабатасына бик күп туфрак тула. Ышына менеп җиткәч, утырып ял итә, чабатасындагы туфракны бушата. Ул утырган җир тагын да биегәеп китә. Шуннан бу урынны Ислам тавы дип атый башлаганнар имеш. Бүгенге көнгә кадәр Зур Күккүз берничә күрше авылны берләштереп торучы үзәк булып санала. Безнең авыл центр инде ул үзәк, Зур Күккүз гомер буе шулай булып килде. 4 авылны берләштергән хуҗалык иде ул. Ул районда иң зур хуҗалыклардан санала иде. Үзәк булганга күрә ул правление, идарә безнең авылда булды. Идарә булгач аның инде хуҗасы гына түгел, аның бухгалтерия составы да, аның инженерно-технический составы да һәм башка категория работникларына да эш була. Почта отделениесе гомер буе аның начальнигы гына түгел, почтальоны да бар. Без тулы тормыш белән яшибез. Безнең авыл инде ул зуррак булганга күрә дә, төзегрәк булганга күрә дә, әле мәктәптә Аллага шөкер саккана. Мәдәният йорты халыкның ялын ямьле итеп оештырып бара. Биредәге методистлар район күләм уздырылучы төрле конкурсларда катнашып килә. Китапхана мөдире Галия Җәләлиева оештырган Курчак театры түгәрәгенең дә уңышлары шактый.
Менә 10 ел элек эшли башладык Курчак театрын. Анда без үзебез төрле курчаклар, әкият геройлары үзебез тегәбез. Балалар белән балаларны өйрәтәбез инде, кемне инде тукыма алып килә, шулай итеп анда тегәбез, шигәбез һәм матур әдәби әсәрләр укыйбыз. Әле генә Батулланың Албасты дигән әсәрен куйдык. Без инде аны инвалидлар көненә оештырдык. Иделкәем конкурсында зональныйда үтеп, әкият Курчак театрында үзем язган әсәр белән инде чыгыш ясадык уңышлы гына. Гадәттә авыл тарихын шул төбәктә туып үскән кешеләр өйрәнә. Ә менә Галия Җәләлиева тумышы белән Балтач районыннан. Бирегә ул килен булып төшкән. 20 ел элек авыл китапханәсенә эшкә урнашкач, күп кенә мәгълүматлар туплап авыл тарихын яза башлый, китап музеена нигез сала. Китапханәнең музеенда инде борынгы китаплар анда урын алган. Анда инде безнең дәреслекләр, Коръән аятләре, фронттан килгән хатларыбыз бар. Инде аларга, теге балаларга инде тагын да аңлашылырлык булсын дип, мин таштан, балчыктан һәм инде кайын тузларыннан элек шулай язганнар бит. Шунда китаплар ясап куйдым, төргәк китаплар ясадым инде. Китапханәнең инде үткәне булырга тиеш дип уйлыйм. Йокыга талган табигать һәм кышкы авыл. Үткәне дә, киләчәге дә бер-берсенә бәйле. Тарихка һәр кемнең өлеше керә. Киләчәк буын нинди вакыйгалар шаһиты булыр? Барысын да вакыт күрсәтер. Лайыклы ялга чыккач та рухы белән актив калган, хезмәттән аерылмаган кешеләр һәр вакыт соклану уята. Наил абый Сәфәргалиев та шундыйлардан. Ул үз гомерендә җаваплы урыннарда шактый күп җирләрдә эшләгән, парторгта булган, правком системасында да хезмәт куйган. Һәм бүгенге хезмәтендә, бүгенге эшендә җиренә җиткереп башкара. Чөнки бу принцип аның күңелендә яши. Наша роль не может без охранников король. Казанның Мәскәү районындагы халыкны социаль яклау үзәгендә гаҗәеп кеше эшли. Аның өстәле яныннан бер чит кеше дә, хәтта чебен дә булай гына ачып бузмас. Чөнки Наил Әхмәтгалиевич үз эшенә бик җаваплы карый. Бар эшен ахырына кадәр җиткереп башкара. Бу элек тә шулай булган. Әлеге сыйфатны Наил абыйда бала чагында ук тәрбияләгәннәр. Ул Балтач районының Бырбаш авылында ишле гаиләдә үскән. Мәктәпне тәмамлау белән Казан ветеринария институтында укый, соңыннан юллама белән Апас районының Ябалак авылына хезмәткә җибәрелә. Биредә бераз эшләгәннән соң армиягә барып кайта. Аннан кайткач туган авылда 11 ел эшләдем. Яңа төзелгән совхозда главный техник, партия секретаре булып, комсомол секретаре, замдиректор булып. Бектов районында 2 ел эшләдем, да замдиректор булып, Орчада кайттым. Орчада совхозда 5 ел эшләдем, главный техник булып. Уже 84 елны Шаулага килдек. Шаулада 12 ел төрле подсобный хозяйстволарда директор булып эшләдем. Соңыннан Наил абый Сарманда 6, Тукай районында 8-9 ел эшләп ала. 2016 елда Казанга күченеп, халыкның социаль яклау үзәгенә эшкә керә. Бүгенге көндә Наил Әхмәтгалиевичның хезмәт стажы 50 елдан арткан. 50 лет космонавтики. 70 лет было. Мне да 11 елда. Меня 76-тә бердиләр. Отметили. Хезмәт ветераны тоныклыгы, җиңүнең 20 еллыгы, Казанның 1000 еллыгы, космонавтиканың 50 еллыгына бирелгән медальләр, авыл хуҗалыгы министрлыгыннан рәхмәт хатлары, булар барысы да ярты гасырлык тырыш хезмәт җимешләре. Алар турында Наил Әхмәтгалиевич сәгатьләр буе сөйли ала. Буларның барысы да гаиләмнән башка мөмкин булмас иде ди ул. Хәләл Шәфетәрүзия Сахаповны белән язылышканнарына да быел 50 ел икән. Бергәләп 2 ул, бер кыз үстергәннәр, 6 оныклары бараларның. Арча педагогия училищесын 1965 елда тәмамлап, Балтач районы Бырбаш авылына направление белән эшкә килдем инде. Аны танышып киттек тә инде шулай. Концертлар бергә куеп җирдек. Аннары гел комсомол эшендә дә бергә булгач, аннары бергә итәргә булдым инде, кушылырга булдык. Конечно, укытучы эшен ташларга туры килде инде. 13 ел эшләп калдым мин
Калган инде эшләр инде төрле җирдә эшләргә туры килде. Почтада да эшләдем. Аннары инде балалар, оныклар булгач, тукта мин әйтәм, яшьләр үзләре акча эшләсеннәр дип, эштән чыктым. 5-6 тапкыр күчтек без. Шул вакытта бөтен хатын-кыз аңар бик түзмей. Һәрбер күчү 1 елда 2 ай, 1 елга аерым тору. Ул Арчада вакытта балаларны тәрбияләп, бүтән җиргә күченгәндә балаларны тәрбияләп тольган үстендә булды. Аңа бик рәхмәтле мин. Сәфәргалиевларның озын һәм бәхетле гаилә тормышының төп сере бер-береңә юл кую һәм бер-береңә терәк була белү икән. Башкача ныклы гаилә төзеп булмый диялар. Кемгә ничектер Гөлназ, менә миңа быелгы кыш бик ошый, ул үзенчә салкын түгел. Ахырысы шуңа күрә дә урамда ялан баш йөрүче яшьләрне күп күрәбез. Әлбәттә инде берничә градус суыграк булса да начар булмас иде, балконда итләрне сакларга мөмкинлек булыр иде кебек. Бәлки бүген нәкъ менә син көткән, син теләгән һава торышы булыр. Синоптиклардан килгән мәгълүматны тыңлыйк әле. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда кар явачак 0 градус тирәсе. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршылы Алабугада юеш кар, температура 2 градус җылы. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгыр, юеш кар көтелә 2 градус җылы. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтайшта урыны белән җепшек кар, җылылык 1 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буай Чүпрәледә сүрән көн, температура 1 градус җылы. Чистая Нурлатмада Ширмешан халкына синоптиклар болытлы көн, явым-төшемнәр вәгъдә итә, 2 градуска кадәр җылы була. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда урыны белән кыска вакытлы юеш кар явачак. Температура көндез 1-3 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз. Безнең татар ханымнары һәм туташлары элек-электән көмеш бизәнү әйберләрен яраткан. Музей хезмәткәрләре исәпләп караганча, бер юлы киелә торган хәситә, чәчкап һәм чулпыларның гомуми авырлыгы хәтта 6 килограммга җитәрлек була. Ярый әле безнең заманда ул кадәр авыр бизәнү әйберләре күтәреп йөрмичә, җиңел бижутерия тагып куярга да мөмкин. Модельер Ләйсән Хаҗиева үзенең чиксез фантазиясын кулланып, бүген безгә нинди иҗат җимеше тәкъдим итәр икән? Әйдәгез бергәләп күзәтик. Татар хатын-кызлары элек-электән төрле бизәнү әйберләрен яраткан. Бүгенге көндә дә барлык кызларда да диярлек муенса, алкалар һәм беләзекләр бар. Бәйрәм көннәрендә сез үзегезгә бүләк ясый аласыз. Иш шартларында гап-гади әйберләрдән дә муенса эшләп була икән. Бүген модельер Ләйсән Хаҗиева үз киңәшләрен бирә. Исәнмесез, Ләйсән. Чыннан да инде аксессуар дигәндә мин инде иң беренче рәттә, чөнки яратам аксессуарларны. Һәм инде гадәт буенча бердәген иске арган әйберләрне бер кайда югалтмыйча алардан берәр матур әйбер ясыйбыз. Аның өчен безгә кирәк була бүген футболка, берәр трикотаж тукыма һәм инде мин замшаларга булдым. Аның өчен, мәсәлән, әйтик, без футболканы алабыз да җыен бар кирәк булмаган әйберләрен кисеп куябыз. Мәсәлән, әйтик, үзем өчен берәр 4-3 сантиметрлык юллар кисеп алам. 3 дип алыйк. Менә шулай итеп. Ә сезгә, Ләйсән, мин замшыдан менә шулай кисәргә берәр сантиметрлык юллар кисәргә кирәк була сезгә. Менә мин футболканы кисеп бетердем, һәм инде мин трикотажны кисәм. Шулай ук киңлеген берәр сантиметр ярым алсам да була. Аннан инде менә ничек туры килә.
бір нешені алсағыз бола, бір екіні алсағыз бола, шошы кисеклеріне, шошы кискен әйбілеріне 10-ны, 15-ні алсағыз бола. Ансы енді сіздің фантазиядан тұра. Ортасынан алсағыз бола, бірер ерағырақ алсағыз бола, һәм енді барысындағын бірге қошасыз. Шулай, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, уңган булган хуҗабикәләр дә гап-гади әйберләрдән дә, иске футболкадан да менә дигән әйберләр эшләргә сәләтле. Сугыш чоры балалары. Мылтык тотып дошманга каршы бармасалар да, сугыш дигән афәтнең ачы хәсрәтен тулысынча татыган алар. Үсмер килеш авыр хезмәттә изелеп, ятимлек газапларын күреп, ачлыктан интегеп үскән буын. Алдагы видеоязманың герое Бибиясма Панизамова әнә шул еллар хатирәләрен бүген дә күңелендә саклый. Инде шактый ел яшьтә булса да, Бибиясма апа балаларында тормый, үз өемдә үз кием дип, югары Тегермәнлек авылында, Балык Бистәсе районында яши бирә. Олы яшьтә булса да, һәрбер замана яңалыгына ачык, хәтта кесә телефонында гөрләтеп, шартлатып, кулланып тора ул. Шушы уч төбенә сыйган кесә телефоны Бибиясма әбине бүген олы дөнья белән бәйләп торган төп чара. Мобиль элемтә барлыкка килүгә үк үзләштерә ул аны. Менә хәбәр иткәч, алам инде шуларны. Үзем бассам контрактта, мен бу урысны эшләп торамын ла дим. Мин буларга кайсын берсен җыган булам да, бер урыс аланы. Бу урысны эшләп тора икән да мен әйтәм. Шул белмәгәнгә шулай инде улыйм. Хәер, балалары телефоннан гына шалтыратып ятмый, еш кайталары туган йортларына кайтыр юлга тузан төшермиләр. Тик Бибиясма апа гына үз имдә үз кием дип башлыша ялгызы юана. 90 яшьлек агаби әле күпләрне көнләштерерлек итеп яши. Хәрәкәттә бәрәкәт дигәндәй озын гомерле булуның сирен дә шуннан күрә. Ул тик тора белмәй. Шуннан дип беләм мин аны. Бер тик тормый ул. Хәзер бүген мин кайткач әле Муншаға су күтәріп, силәк белән су күтәріп кіріп келе, нәрсәгә әйтте ул. Бер тик тора белмәй, бөтен теге әти иртә үлгәч, мужиклар эшендә, ирләр эшен үзе башкарды инде, без кайтып җитмәсәк, яшь чакта да әни белән арба тартып урманга утын әзерләргә, утын түгел инде ул вакыт-төяк шунда ботаклар, ниләр арба белән алып кайталар. Кукуруз арасыннан үләннәр җыеп, арба белән ташый торган инде. Әни мине алып китәдер, мин кичкенә чактан ук шулай итеп үстек. Тормышның ачысын төшесен яшьлек күп татырга туры килә Бибиясмага. Тумышы белән югары Тегермәнлек авылыннан ул 5 балалы гаиләдә иң өлкәне булып дөньяга килә. Әтисе Нурмөхәммәт агай бер дигән балта остасы, мишкә ясаучы була. Шушы һөнәр белән көн итә ул. Кыстауларга карамастан күмәк хуҗалыкка керми. Шунлыктан зур авырлыкларга дучар була. Тапкан бер акчасын дәүләткә тапшырып бара. Бер әтин ашуын килән беләм. Туйдым бу борчак умашыннан, борчак күмәшеннән дип әйткән. Мен шулай эшләп, аңа борчак умашы, борчак күмәше әтиге. Аны ашарга итие юк. Шуннан бик ошо килгән нигә Эшәрханга язылырга. Әти менгәндә мин ди йорт белән алып китәләр синем. 41-нче кеше булып язылып төштем дип әйткән хәтердә әтин. Эшәрханга китәбез без. Biz kitkende 4 bala Sokur əbi ətin ənkəsi Sokur əbi. Şoy itib kittik biz. Күченеп. Танылган балта остасы бар эш коралларын җыеп, гаиләсе белән ерак сәфәргә кузгала. Аларны Арча станциясеннән 7 ат улавы белән озаталар. Барып җитсәләр, Әстерханда агач та юк, мишкә ясаучылар да кирәкми икән. Гаилә башлыгы Нурмөхәммәт агай 5 елсыз кайтып булмас дисә дә, 7 ай туруга сугыш башлана. Әтине озатып кайтты әни. Әнинең баладан котылганына 5 генә, бер генә атна булган, 5-нчегә. Әти уйлаганда ниләреннән сорап, анда дия җигәләр, дия җарлап кайткан бу. Сез монда үлсәгез, сезне күмәр кеше дә юк. Мин сезне озатам. Безне пристингә төшерде, ул урынына китте инде. 5 бала, Сукыр әби, кайттык без.
Пароходтан 10 күн кайтабыз. Безне әни нәрсә ашаткандыр белгән юк. Менә. Шулай дип, әни җылап кайта инде, ипшмаклар кимергә кайтабызмы дип. Бәрәңгә бетергәннәр ебез кайтканда. Нинди авыр еллар кичерүгә карамастан, әниләре балаларын ач яланга шитми, хәер сорашырга чыгармый. Хезмәт белән чыныгып, булганына шөкер итеп яшәргә дигән тәрбияне сеңдереп үсә Биби Әсма Нурмөхәммәд кызы. Сугыштан соңгы авыр елларда ул Киров, Горький өлкәләрендә торф чыгаруда эшли. Шул вакытта кулдан тегәргә өйрәнә. Торфтан кайткач, кул белән тигәс килми бит. Сарыгыбыз бар иде. Әни бер саркын сатты да Казанга китеп шушы машинага кайтты. Ни, алып кайтып әле, ни, көскене ул. Бәрәңгә алган вакыт. Репида калдырып кайтты. Аны ничек күтәреп кайтсын димме? Ул чакта тәпи машина юк. Калдырып кайтты да сеңнем белә барабыз. Кичке кырын инде шабабыз репни якын гына еме? 20 километр гына бит ул. Икебез шабабыз. Шуны күтәреп кайтырга барабыз. Заманында бу тегү машинасы белән бөтен авылны киендергән чакларда бар иде дип искала Биби Әсма әби. Гүзер белән килүчләрнең һичберен кире бормый идем ди. Бәхетле заманнарга җиттек. Тик Аллаһы Тәгалә тигезлек кенә насыйп итмәгән шул дип кайчак уфтанып куйгалый. Ире Зияддинне җиргә иңдергәнгә дә 40 елдан артык вакыт үткән икән шул. Ләкин күңеле көр, зиһене ачык әле Биби Әсма әбинең. Һәр туган таңга шөкер итеп, оныкларына, балаларына исәнлек, саулык теләп, дуга белән яши ул бүген һәм язны көтә 75-нче җиңү язын. Манзара тапшыруының 17 гыйнвар җомга чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе чыгарылышны инде киләсе атнаның 1 көнендә 20 гыйнварда карый алырсыз. Нәрсәләр күрергә мөмкин? Әйдәгез бүгеннән үк ал хәбәр белән танышыйк. Быел Тассырның 100 еллыгын билгеләп үтәбез. Милли музей моңа ничек әзерләнә? Хәбәрчеләребез репортажы. Метро, тукталыш исемнәре дөрес яңгырыймы? Филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин аңлатмасын ишетерсез. Әлеге Казан лабиринтын үтү өчен мин үземә иптәшкә операторымны алдым, Әмирәйдә киттек. Әмәт паркы лабиринты буйлап Гөлинә Шаймуллина йөрде. Бәйләнгән киемне зауык туташлар ел әйләнәсендә киергә әзер. Бигрәк көзге кышкы чорда свитер, кофта, свитшотлар бик актуаль. Әйдәгез игътибарны бүген нәкъ менә әлеге җылы киемнәргә юнәлтик. Тапшыруны төгәлләп Фәнис ага Яруллин сүзләрен искә төшерәсе килә. Кеше җаны һәр вакыт матурлыкка сусап яши. Аңа яңадан яңа тәэсирләр, дулкынлану, сокланулар кирәк. Соклану күңел юшкыннарын юа. Яңа көнне әнә шулай сокланып үткәрергә насыйп булсын. Шуннан да алдагы ял көннәре сөенеч белән исән-имин булыгыз.